Қайырлы күн исеміз, құрметті коллегалар. Біздің Татаринформ мәлімет агенттігі мейданында сәлемлеуге ашылатпыз. Добрый день, здравствуйте, уважаемые коллеги. Мы рады вас приветствовать на площадке информационного агентства Татаринформ. И начинаем нашу пресс-конференцию, посвященную приемной кампании Института филологии и массовых коммуникаций Казанского федерального университета. И сегодня наши спикеры. Радиф Рифкатович Замалединов, директор Института филологии и межкультурной коммуникации Казанского федерального университета. Также Алмаз Ильдарович Закиров, заместитель заведующего Центра непрерывного образования ЛОГОС Института филологии и межкультурной коммуникации КФУ. И Рамиль Хамитович Мирзагитов, декан Высшей школы национальной культуры и образования имени Габдуллы Тукая Института филологии и межкультурной коммуникации Казанского федерального университета. Радиф Рифкатович, первым слово предоставляем вам. Расскажите, пожалуйста, о ходе приемной кампании, до какого числа она продлится, также, насколько нам известно, будут новые направления, на которые вы принимаете в нынешнем году, пока абитуриентов. Вот коротко примерно об этом. Большое спасибо, Хайырлы күн, хөрмәтле журналистлар, коллегалар. Добрый день, уважаемые журналисты, наши коллеги. Приветствуем вас от имени руководства, коллектива Института филологии и межкультурной коммуникации. Я просто, прежде чем начать озвучивать цифры, хотел бы напомнить о структуре Института филологии и межкультурной коммуникации и сколько сегодня обучается студентов у нас. В структуре высшей школы, Института филологии и межкультурной коммуникации у нас 3 высшие школы. Высшая школа русского языка и межкультурной коммуникации, где мы готовим специалистов в области русского языка и литературы. Высшая школа русской и зарубежной филологии, где мы готовим специалистов в области иностранных языков, зарубежной филологии. И Высшая школа национальной культуры и образования, где мы готовим специалистов в области национального образования, культуры, а также в последние годы мы готовим специалистов в области журналистики, издательского дела, а также готовим специалистов в области музыкального образования и изобразительного искусства. В настоящее время у нас обучается около 5000 студентов. В этом году выпустим чуть более 900 молодых специалистов, если быть точнее, 908 выпускников. И принимать же в этом году тоже мы будем примерно вот на этом же уровне. У нас на сегодняшний день план на 2023 год чуть более 1000. 467 бюджетных мест нам выделено из федерального бюджета и 546-550 мы планируем принять на внебюджетной основе. Приемная кампания стартовала 20 июня, сегодня в самом разгаре, можно сказать, и на сегодняшний день на вот эти озвученные места нами принято уже почти 12 тысяч заявлений, то есть если мы будем принимать около 1000, 12 человек получается примерно на одно место. Хочу озвучить еще и информацию о новых программах, на которые мы осуществляем прием. В этом году на ряд из них был осуществлен набор и в прошлом году. Что касается программ, на которые мы набираем только в этом году, начиная с этого года, это программа «Издательское дело. Дизайн информационной среды». И относительно новыми у нас являются такие программы, как реклама и связь с общественностью со специализацией копирайтинг и бренд-коммуникации, а также по направлению лингвистика мы принимаем на программу «Русский жестовый язык. Теория и практика перевода». То есть мы готовим сурдопереводчиков. На большинство наших программ имеются бюджетные места. На новые программы пока бюджетных мест нет, но мы очень плотно работаем с республикой, с правительством нашей республики, которые делают заказ на подготовку специалистов по вновь объявленным нашим программам. Я напоминаю, мы
14 февраля этого года принимали в институте представителей образовательных организаций. На базе нашего института состоялось открытие года педагога и наставника. Я думаю, все вы помните. Мы в настоящее время в Казанском федеральном университете являемся структурным подразделением, где готовится самое большое количество специалистов для работы в системе образования нашей страны. И вот 14 февраля на открытии года педагога, который состоялось с участием Раисы нашей республики Рустама Нургалиевича Минниханова, состоялась как раз презентация новых наших программ. Это вот издательское дело «Дизайн информационной среды», реклама и связь с общественностью. И с участием Рустама Нургалиевича была открыта многофункциональная студия «Дулкан». Это некая лаборатория для подготовки специалистов в данных направлениях. Нас радует то, что, несмотря на то, что мы только 1-2 года занимаемся подготовкой специалистов в этих направлениях, довольно-таки большое количество молодых людей заявилось на данное направление. Мои коллеги дополнят меня, если не возражаете. Спасибо, Радик Шевкатович. Потом еще вопросы Спасибо. коллеги смогут задать. Алмаз Ильдарович, слово вам. Вообще, до какого числа, с каким пакетом документов, в какой форме можно подать заявление, потому что, насколько мне известно, в этом году аж 4 вида формы подачи заявлений. Вот коротко об этом. Слово предоставляется вам. Хайрлы күннәр, добрый день. Хотел бы рассказать немного об особенностях приемной кампании 2023 года, о сроках, о документах, которые необходимо предоставить абитуриентам в приемную комиссию. Ну, начну, наверное, с новшеств, с нового. Вот особенностью приемной кампании этого года является то, что вот в этом году вводится такое новое понятие, как приоритетность выбранных направлений, и уже в прошлом остается такой принципиальный документ, как заявление о согласии на зачисление, который до 2022 года включительно был решающим документом при поступлении в вузы. А ныне же абитуриенты имеют возможность подать выбрать 5 вузов Российской Федерации и в каждом из них по решению вуза выбрать от 1 до 5 направлений. Что касается Казанского федерального университета, то к нам абитуриенты у нас могут выбрать до 4 направлений. И при этом каждое направление, оно имеет уже свой приоритет. То есть абитуриент делает такое ранжирование, где выбирает первое место, ставит направление, которое для него более предпочтительно, на второе место следующее по предпочтительности направление и так далее. Вот такого раньше не было, это новшество этого года. Далее, наверное, что важно, с этого года, если брать поступление на программы бакалавриата и специалитета, то были установлены единые сроки для поступления как на очно-заочные, так и на заочные программы. Ранее зачисление на заочные программы было несколько позже, уже после зачисления на очное и очно-заочное обучение. Далее хотел бы, сказать несколько слов о формах подачи заявлений, которые доступны для абитуриентов. Так, к нам абитуриенты могут подавать заявления 4 разными способами. Это очно в приемной комиссии. Приемная комиссия Казанского федерального университета находится по адресу город Казань, улица Кремлевская, дом 35. Также традиционная форма – это направление документов через почту, по почте. Также можно подавать документы дистанционно. Либо это будет, услуга суперсервис на портале госуслуги. Поступление в вуз
онлайн, либо же можно также подать документы дистанционно через социально-образовательную сеть Казанского федерального университета «Буду студентом». Ну, на сегодняшний день вот статистика показывает, что в наш институт, ну и вообще в КФУ, наверное, больше поддают как раз-таки через суперсервис. Эта услуга становится с каждым годом более популярной среди абитуриентов. В то же время мы бы, наверное, хотели, ну, для нас было предпочтительнее, или, наверное, даже для абитуриентов, было бы более предпочтительным, если бы они подавали документы очно, то есть в традиционной форме, как это делалось раньше. В таком случае у них есть возможность и пообщаться с представителями института, и с руководством института, задать любые интересующие их вопросы. Также мы проводим для всех желающих абитуриентов экскурсии по нашему институту. И есть такая хорошая традиция, которая уже сложилась и продолжается на протяжении нескольких лет. Наш директор Радиф Рифкатович ежегодно встречается с абитуриентами-стобальниками. В рамках этих встреч абитуриенты имеют возможность задать любые интересующие их вопросы. Далее также проводится для них экскурсия, делается фото на память, ну и так далее. То есть происходит живое общение. Поэтому мы как бы рекомендуем приходить к нам очно, подавать заявление у нас в приемной комиссии. Вот здесь тоже хочу вклиниться. Мы сегодня в Казанском федеральном университете являемся институтом, куда приходит самое большое количество стабальников. В прошлом году на наши программы поступило 51 стабальник. В этом году тоже 69 стабальников подали документы. И мы практически каждый день встречаемся в основном в очном формате, но и в дистанционном формате с родителями и самими абитуриентами, которые набрали наибольшее количество баллов. Мы ими гордимся. Для них у нас разработана специальная программа, и мы надеемся на то, что и в этом году к нам поступят абитуриенты, которые набрали самое большое количество баллов. Только вот сегодня у меня состоялась встреча с 3 стабальниками, которые набрали 310 баллов, 305 баллов, и у одной абитуриентки 100 баллов по литературе была. Это просто для сведения родителей и наших абитуриентов. Спасибо. Извините, Алмаз Ильдарович, продолжайте, пожалуйста. Да, далее хотел бы несколько слов также сказать по поводу перечня документов, которые абитуриенты подают при поступлении. Набор этих документов, в принципе, он тот же самый, остался тем же самым, что и в прежние годы. Это паспорт, главные страницы и страница с пропиской. Далее аттестат или диплом об образовании, о предыдущем образовании, приложение к этому документу об образовании, 2 фотографии 3×4, согласие на обработку персональных данных, а также при наличии документы, подтверждающие льготы или какие-то индивидуальные достижения, за которые начисляются дополнительные баллы. Это было, что касается документов. И, наверное, необходимо также озвучить ключевые даты приема заявлений при поступлении на бакалавриат и специалитет. Как Раиф Кач уже сказал, приемная кампания началась, стартовала 20 июня. Прием документов от абитуриентов продолжится до 25 июля, но с одной оговоркой. До 25 июля продолжается прием заявлений от абитуриентов, которые поступают в ВУЗ по результатам ЕГЭ, но при этом, если абитуриенты поступают по результатам вступительных испытаний, то подача документов таким абитуриентам возможно до 15 июля. А уже с 15 по 25 июля в КФУ будут проходить внутренние вступительные испытания. То есть, если есть необходимость, я проговорю, какие категории могут поступать по итогам внутренних вступительных испытаний. Также есть такие направления подготовки, на которые является обязательным условием сдачи внутреннего вступительного испытания творческой или профессиональной направленности. Вот у нас в институте, например, есть такие 3 программы. Рамиль Хамидович, наверное, позже о них тоже скажет, об этих программах. Далее, значит, 27 числа, это тоже ключевая дата, будут опубликованы конкурсные списки на сайте университета. Далее начинается уже зачисление и завершение приема оригиналов
документов образования для лиц, поступающих на этапе приоритетного зачисления, это 28 июля до 12 часов по московскому времени. По этой категории абитуриентов издается приказ 29 июля. И основной этап зачисления, значит, по этому этапу 3 августа завершается прием оригиналов, и 4 выходит приказ. Это что касается поступления на бюджетную форму обучения. Далее в августе также предусмотрена вторая волна вступительных испытаний с 10 по 19 августа, прошу прощения, для лиц, поступающих на внебюджетное обучение. И издается приказ 23 августа о зачислении на внебюджетную форму обучения. Вот, в общем-то, это была основная информация по приему. Если будут какие-то вопросы, я готов ответить. Спасибо вам большое. Рамиль Хамидович, сөз сізге. Милли кадрлар әзірлеу хақында да сөйлеп ұсағыз еді, шул есептен татар тілі һәм әдебиеті юнәлешенә бүгінгі көндә ничә кеше гаризалар бирде һәм ике телле, шулай ук күп телле белгечләр әзерләү хакында да. Һәм менә сезгә кадәр Алмаз Илдарович әйтеп узды, өстәмә махсус экзаменнар тапшыру 3 юнәлеш буенча диде. Бу нинди юнәлешләр һәм абитуриентларга якынча ничегрәк әзерләнергә? Xayrlı gün, hörmətli jurnalistlər. Bizning Abdulla To'qay ismidagi Milliy Ma'arif һәм Мәдәният югары мәктәбе нәкъ менә милли кадрлар әзерләү белән шөгыльләнә бүгенге көндә. Һәм традицион рәвештә башка елларда кебек нәкъ менә милли кадрлар безнең 2 юнәлештә әзерләнәчәк. Быел да 2 юнәлештә студентлар кабул итәчәкбез. Аның берсе филология, татар теле әдәбияты һәм журналистика юнәлеше дип атала. Бу булачак филологлар, татар телле газета һәм журналларда эшләүче коллегаларыбыз булачак киләчәктә. Анда 20 бюджет урыны бар һәм икенче юнәлеш без татар теле әдәбияты укытучылары хәзерлибез һәм быел да татар теле әдәбияты һәм инглиз теле укытучылары, ике профильле юнәлеш 5 еллык уку. Анда бер группа 25 кеше кабул итәбез бюджетка. Гомумән алганда, менә узган атнада гына без нәкъ шушы 2 юнәлештә укучы студентларга диплом тапшырдык. 6 июль көнне анда безнең 46 бакалавр, шушы филологлар һәм татар теле әдәбияты укытучылары тамамлап чыкты. Һәм нәкъ шушы тирәдәге санда бюджет урыннары бүлеп бирелгән безгә. Дөрес, әле без кабул итәчәкбез контрактка да. Бу нәкъ менә милли юнәлешләр турында, татар теле әдәбияты юнәлеше буенча. Моннан өстәмәр тагы шуны әйтергә кирәк, 2018 елда безнең Татарстан Республикасы хөкүмәте заказы нигезендә мәктәпләрдә теге яки бу предметларны 2 һәм 3 телдә, 2 һәм күп телдә дип әйтәбез инде укыта торган укытучылар әзерләү проекты эшли башлаган иде. Ул нәкъ менә безнең югары мәктәптә бара. Бу юнәлештә дә быел без беренче чыгарылыш ясадык. Нәкъ менә 6 июль көнне документлар, дипломнар, аттестатлар, дипломнар югары белем турында тапшырдык. 65 бакалаврга бу мәктәпләрдә рус телендә генә түгел, татар телендә дә укыталырлык математиклар, информатика укытучылары, тарих укытучылары, җәмгыять белем укытучылары һәм музыка укытучылары. Быел нәкъ шундый ук заказ кабул ителде 125 кешегә. Без кабул итәбез 5 группа. 25 кешедән 5 группа. Аның 3 группасы күп телле, ягъни татар, рус һәм инглиз телендә укыта алырлык укытучылар. Бу түбәндәге юнәлешләргә рус теле һәм инглиз теле укытучыларын 25 кешене кабул итәбез. Тарих һәм инглиз теле икенче группа шулай 25 кеше кабул итәбез. Һәм өченче группа башлангыч мәктәп укытучылары һәм инглиз теле. Менә бу 3 группада да киләчәктә 3 телдә татар, рус һәм инглиз телендә укыта алырлык белгечләр булып чыгачак. Һәм 2 группаны 50 кешене 25 кеше кабул итәбез. Билингваль юнәлешләргә, ягъни 2 телле, татар һәм рус телле укытучылар булачаклар. Булар математика һәм физика укытучылары, шулай 2 профильле 5 еллык белем алу срогы, һәм икенчесе музыка һәм өстәмә белем. Һәрбер юнәлешкә 25 максатчан әзерләнә торган урыннар бүлеп бирелгән. Һәм шуны да әйтеп үтәргә кирәк, менә бу максатчан әзерлек
килүче студентлар башка безнең юнәлештә укучы студентларга караганда шул ягы белән бик аерылып тора. Аларга республика ай сайын 15 мең стипендия түләп бара. Алар укырга килгәндә үк теге яки бу мәктәп, гимназиялар белән договор төзеп киләләр. Һәм шул договор төзегән мәктәпләрендә уку дәврендә алар практик узалар, укып бетергәч нәкъ шунда эшкә урнашачаклар. Менә быел әйткәнемчә 65 кеше нәкъ шул мәктәпләрдә эшкә урнашты. Һәм алар кимендә 5 ел эшләргә тиеш. Кимендә 5 ел. Һәм шуның өчен дә инде республикаларга менә ай сайын 15 мең стипендия түләп бара. Бу стипендияне дөрес 4-5 укучылар гына алырга хокуклы. Беренче семестрлар барсы да алалар. Стипендияне, икенче семестрдан кышкы сессия нәтиҗәләре буенча экзаменнарны эшлегә бирмәскә кирәк. Бундый стипендияне алыр өчен. Менә бүгенге җәйге һәм кышкысы да шулай ук инде нигездә, менә соңгы 5 елда күренгәнчә 80-85% балалар стипендияне алып баралар. Кайбер өлеше билгеле экзаменнарны эшлегә биреп, инде стипендия алу хокукыннан мәхрүм булалар. Менә бу төп безнең юнәлешләр. Дөрес, быел тагын бер бюджет урыны бар безнең, бюджет группасы бар 25 кешелек. Без рәсем һәм инглиз теле укытучыларына Россиядә бүлеп бирелгән 25 бюджет урынына шулай ук укытучылар әзерли торган группага кешеләр кабул итәбез. Һәм моннан тыш 2 группа инде нәкъ безнең югары мәктәптә алып барылалар. Ул турыда Радиф Фатович та әйтеп китте. Бу яңа 2 юнәлеш: реклама һәм связь с общественностью, кооперативный бренд коммуникация, реклама һәм җәмәгатьчелек белән хезмәттәшлек. Һәм икенче группа издательское дело, нәшрият эше. Әйләнә-тирә мөхит дизайны, дизайн информационной среды дигән яңа юнәлешләргә дә студентлар кабул итәбез. Якынча менә шулар. Һәм менә 3 юнәлеш турында әйтелде. Өстәмә экзаменнар бирә торган, алар нинди юнәлешләр? Безнең өстәмә имтихан биреп керәләр татар теле әдәбияты һәм журналистика юнәлешенә килүчеләр, татар теле әдәбияты һәм инглиз теленә. Бу 2 группага килүчеләр өстәмә үзебездә татар теленнән имтихан бирәләр. Тест рәвешендә ул имтихан булачак 17 июльдә. Бүгенге көндә әзерлек курслары бара. Һәм тагын бер имтихан бирә торган группа ул музыка һәм өстәмә белем бирү юнәлеше. Алар шулай ук бердәм дәүләт имтиханнарыннан тыш монда безгә университетка килгәч музыкадан имтихан тапшыралар. Менә шул юнәлешләр. Һәм тагын бер юнәлеш рәсем һәм инглиз теле юнәлешенә килүчеләрдә өстәмә имтихан тапшыралар рәсемнән. Шулай ук безнең университетта булачак. Бүтән өстәмә имтиханнарның да беренче имтиханы була 17 июльдә һәм июль ахырында тагын бер өстәмә көн булачак. Шушы инде имтиханнар тапшырырга теләүчеләр өчен. Рахмат. Прежде чем передать возможность нашим коллегам задать вопрос, Радиф Фатович, у меня еще один вопрос. По итогам заявочных цифр на сегодняшний день, какие самые популярные направления все-таки среди абитуриентов в ваш институт? Спасибо за вопрос. Как я уже говорил, на 467 бюджетных мест претендует, вернее, получено порядка 12 тысяч заявлений. Самые популярные – это, наверное, педагогическое образование иностранный и второй иностранный язык, самое популярное направление. И на втором месте это филология, прикладная филология, русский язык и литература. И на третьем месте у нас направление реклама и связь с общественностью, копирайтинг и бренд коммуникации. Если вот возьмем, я приведу в пример, направление педагогическое образование, иностранный и второй иностранный язык, на 20 бюджетных мест здесь претендует или получено заявление, так, наверное, будет правильно, от 1336 наших абитуриентов, то есть порядка 65 человек или заявлений на одно место. Получается, на русский язык ситуация примерно такая же, там даже еще выше конкурс на 10 бюджетных мест претендуют или получено заявление от 1208 абитуриентов.
на 10 бюджетных мест, 1208 заявлений. И на направление рекламы и связи с общественностью, копирайтинг, бренд-коммуникации на сегодняшний день получено 561 заявление. Там у нас официально бюджетных мест нет из федерального бюджета. Как я уже говорил, мы ждем заказ от правительства нашей республики. Есть соответствующие поручения Раисы нашей республики. Спасибо. Спасибо вам большое. Хурматлы коллегалар, уважаемые коллеги, давайте перейдем уже к вашим вопросам. Да, Альфред. Мухаммед Рахимов, бизнес онлайн. Татарча, русша ма. Өзіңізге нешік жолы бизнес онлайн үшін татаршада, русшада жауап береміз. На бу Радиф әфәндіге сұрау бар еді. На біздің Гафуров заманда жауап береді. Біздің КФУ федераль университет татар тілі бойынша білгішлерін оқыту, татарша оқыту біздің істінлікті юнәліш түгіл деп айтады. Не наш приоритет, а міне бұл яңа ректор келегеш Сафин мәселен өзгәрді ма хәл? Или өзгәрешләр бар ма? Үзенчәлеклерәк сораугыз өчен бик зур рәхмәт. Мин Илшат Рафкатовичның нәкъ менә шушындай җавабын хәтерләмим. Безнең Казан федераль университетында инде бик озак еллар дәвамында белгечләр, алар берничә телдә әзерләнеп килә. Шул исәптән соңгы елларда да без әзерлибез. Нигездә алар әлбәттә безнең институт базасында әзерләнә. Без менә бүген саннарны китердек сезгә. Кабул ителгән гаригалар буенча, укучыларның саны буенча. Мин әйтеп үттем, безнең 3 югары мәктәп, аларның икесендә әлбәттә укыту процессы нигездә рус телендә алып барыла. Чит телләр әзерләнә торган югары мәктәптә әлбәттә укыту процессының күпчелеге чит телдә алып барыла. Ә менә Рамил Хәмитович җитәкләгән безнең Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә укыту процессы нигездә татар телендә алып барыла. Әлбәттә, анда безнең кайбер программаларда укыту процессы ике телдә, татар һәм рус телләрендә, ләкин студентларның күпчелеге әлеге югары мәктәптә нигездә татар телендә укый. Без киләчәктә дә әлеге юнәлештәге эшчәнлегебезне үзебез өчен өстенлекле юнәлеш дип саныйбыз. Форсаттан файдаланып, мин үзебезнең менә Татмедиа агентлыгына, аның җитәкчелегенә, Айдар Сайдараевичка рәхмәтемне җиткерәсем килә. Без соңгы елларда бергәләп татар тел әдәбияты һәм журналистика дигән белгечлеккә балаларны кабул итәбез. Уңышлы бара әлеге программаны гамәлгә ашыру. Рөстәм Нургалиевич менә бездә булганда февраль айында без махсус әлеге программага тукталдык. Ул да югары бәя бирде. Киләчәктә дә без әлеге эшчәнлекне бергә дәвам итәрбез дибез һәм без бу блоктагы белгечләрне әзерләүнең киләчәген әлбәттә өметле дип күрәбез. Нәкъ менә шуны истә тотып, без былтыр реклама һәм җәмәгатьчелек белән элемтәләр дигән белгечлекне ачтык, ә быел нәшрият эше дигән белгечлектә ачылды. Әлеге эш программада ул нигездә республикабызның Татмедиа агентлыгы белән бергә гамәлгә ашырыла. Инде педагогик кадрлар әзерләүгә килсәк, без республикабызның мәгариф министрлыгы белән шулай бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Рамил Хәмитович әйтеп үтте, татар тел әдәбияты һәм чит тел дигән белгечлегебез бар безнең. Ел сайын әлеге программага безнең балалар бик теләп киләләр. Һәм моннан тыш би һәм полилингваль ике һәм күп телле уку йортлары өчен безнең институт базасында шулай ук уңышлы гына Россиядә аналогы булмаган проект гамәлгә ашырыла. Әлеге программаларны гамәлгә ашырганда да без нигездә укыту процессын татар телендә алып барабыз. Шуңа күрә миңа калса сез күтәргән әлеге юнәлеш буенча ниндидер борчылырлык урыннар юк дип әйтер идем. Сораугыз өчен рәхмәт. Стипендия түләнә диделдеме, 5 ел отработка булырга тиеш. Укырга эшләргә теләмәсәң, шу пенсияны кире кайтарырга кирәк. Стипендияны кайтарырга кирәк була. Стипендияны кире кайтарырга кирәк, теләмәүчеләр. Без быел беренчегә тапкыр чыгардык бит. Шуңа күрә әле кире кайтарган кеше юк, чөнки укырга эшкә бармыйбыз дигән кешеләр юк. 65-е дә китте эшкә. Алга таба инде күз күрер.
Siz bilesiz, менә бу балалар белән бик рәхәтләнеп эшлибез. Беренчедән, республикабызның мәгариф министрлыгына без бик рәхмәтлебез. Бик еш безнең министрыбыз һәм министрлык вәкилләре әлеге балалар белән очрашып торалар. Һәм бу программаларда укучы балалар, алар инде укырга килеп керү белән, шушы көннән башлап үзләренең мәктәпләре белән, киләчәктә эшкә урнашасы оешмалары белән бик тыгыз элемтәдә торалар. Хәрәмхәш әйтеп үтте, практикаларга да без аларны нәкъ шушы мәктәпләргә җибәрәбез. Һәм бүгенге көндә инде дипломнарны алучылар арасында да әйтеп үтелде, мәктәпкә бармыйбыз дигән балалар юк. Без зур өмет белән, зур өметләр баглыйбыз әлеге проектка, әлеге программаларга. Демәк, 65 әлеге дипломнарны алып чыккан егет-кызларның барысы да эшкә урнашты әлеге юнәлеш буенча. Эшкә урнашу процессындалар барысы да. Чөнки эшкә алар урнашачаклар 15 августта. Дип өметләнек. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле коллег Татар-информ. Хәерле көн. Менә әйтеп үттегез, татар теле, әдәбияты һәм журналистика юнәлеше буенча 20 бюджет урыны дип әйттегез. Теләп тагын менә шундый 20 бюджет урында тулса, түләп укучылар булса, менә аларны күпме кабул итә аласыз? Һәм ничә сум булачак ул? Әлбәттә, без бюджеттан тыш укырга керергә теләгән балаларны кабул итәбез. Былтыр миңа калса без 31 бала кабул иткән идек, хәрәмхәт шулай бит. Быел менә 20 бюджет урыны, тагын без уйлыйбыз, 10-15 бала түләүле укуга да килер дибез. Безнең бүгенге көндә мәйданнарыбыз буенча, укытучы кадрларыбыз буенча проблемалар юк. Бюджеттан тыш кабул итү мәсьәләсе санын хәл иткәндә иң беренче чиратта карыйбыз университет күләмендә әлеге балаларны укыту өчен аудиториялар җитәрлекме, укытучылар бармы? Безнең артыгысы белән әлеге кадрлар бар, җитәрлек, шуңа күрә барып килсеннәр әлеге балалар, без аларны рәхәтләнеп үзебезгә кабул итербез. Безне тагын шунысы куандыра, соңгы елларда менә шушы без әйтеп үткән яңа программаларга Татарстаннан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә балалар киләләр. Әйтик, менә шушы реклама һәм җәмәгатьчелек белән элемтәләр программасына без 67 бала кабул иттек. Аларның 40-лабы Россиянең башка төбәкләреннән килделәр. Быел да без менә гаризалар кабул итү процессын күзәтәбез. Безнең программаларыбызга Россиянең башка төбәкләреннән шактый гына балалар документларын тапшырды. Без аларны көтәбез бездә. Түләү ничә сум дип сорадылар әлеге журналистика юнәлешенә укырга керү буенча. Әйе. Әйдәгез, Алмаз Илдарович. Бу сорауга мин җавап биреп карыйм. Димәк, сез әйткән юнәлеш татар теле, әдәбияты, журналистика юнәлеше ул прикладная филологияга карый. Прикладная филология юнәлешенә һәм моның бу юнәлешнең бәясе 149,820 сум бер елга, а тулы курс өчен 599,280 сум була. Инде бәяләр турында әйткәндә, безнең институт программалары на бәя бераз берсеннән-берсенә аерыла. Әгәр дә көндезге бүлекне алсак, якынча 140-150 меңгә төшә бер ел уку өчен түләү бәясе. Әгәр дә инде читтән торып уку юнәлешләрен алганда, монда бәясе бераз кимрәк, якынча 50-60 мең тирәләре чыга. Һәм инде кичке, или очно-заочный дип бурыч әйтелә, кичке бүлектә уку бәясе якынча 70 меңгә бар баса. Рәхмәт. Әгәр дә инде конкрет юнәлешләр кызыксындырса, аның турында тоже мәгълүматны төгәл соннарда әйтә алам. Рәхмәт сезгә. Тагын сораулар булса, рәхим итеп. Менә сез әйттегез, күп телле белгечлекләргә кабул итәбез. Кайсы юнәлешләр, алар кем булып чыгачаклар? Күп төрле юнәлешләрдә менә мин әйттем, алар барысы да укытучылар булып чыгачаклар. Республика заказы нигезендә, менә бу 125 кеше математика, физика укытучысы, музыка һәм өстәмә белем бирү, менә бу 2 юнәлеш, 2 телле
татар һәм рус телле юнәлешләр. Һәм 3 юнәлеш күп телле. Аларга инглиз теле өстәлә ул рус теле һәм инглиз теле, тарих инглиз теле һәм башлангыч мәктәп укытучылары һәм инглиз теле. Дөрес аңласагыз иде, киләчәктә менә Рәмхәвич әйткән әлеге программалар буенча укыган балалар, әйтик, тарих һәм инглиз теле. Әлеге яшь белгечләр 3 телдә укыта алачак. Рус телендә, татар телендә һәм тагын инглиз телендә. Алар менә без бүген көндә инде бу эшебезнең нәтиҗәсен күрәбез. Үз арада иркен аралашалар әлеге 3 телдә. Укыту процессының да бер өлеше рус телендә алып барыла, бер өлеше татар телендә алып барыла, бер өлеше инглиз телендә. Ягъни бездә дә укыту процессы шулай итеп куелган, шулай итеп оештырылган. Без нигездә әлеге балалар белән эшләүдән бик канәгать. Тагын бер сорау. Татар теле белән бәйле белгечләргә менә шул филология, педагогика юнәлешенә бердән дәүләт имтиханы да бар бит әле татар теленнән, андый балаларны да кабул итәсез дип беләм. Шулай бит. Бердәм дәүләт имтиханнары ул юк татар теленнән. Татар теленнән Татар бердәм теленнән бирүче республика, булды. бердәм Республика, республика әйе. имтиханнары дип атала. Кызганычка каршы, нәкъ менә бердәм республика имтиханнары белән генә вузга кирип булмый хәзер. Бу ни өчен шулай эшләнә? Чөнки безнең юнәлешләргә бит Татарстаннан гына килмиләр. Ә бердәм республика имтиханы ул Татарстан өчен генә. Мәсәлән, безгә киләләр Башкортстаннан, Чувашиядән, Пермь өлкәсеннән, аларның берсендә дә бердәм республика имтиханы юк татар телендә. Һәм җитәкчелек, министрлык, Россия министрлыгы безгә әйтә, сез алдан ук абитуриентларны төрле нигә куясыз. Үзегезнекеләрне аласыз бердәм республика имтиханы белән, башкалар ничек бирергә тиеш, имтихан бирергә тиеш. Шуңа күрә соңгы елларда мондый нәрсә юк. Чөнки бөтен абитуриентлар да тигез шартларда булырга тиеш. Бары тик шуңа күрә генә без бердәм республика имтиханы нәтиҗәләре белән кабул итә алмыйбыз, кызганычка каршы. Ләкин бердәм республика имтиханын бирүчеләр белән без барысы белән дә очраштык. Алар 8 кеше. Biz аларны апрельдә үзебезнең институтка чакырдык. Чөнки бердәм республика имтиханын татарча сайлаган кешеләр татар теленнән. Алар бит нәкъ менә безнең булачак студентларыбыз дип уйлап, Мәгариф министрлыгы белән бергә без аларны җыйдык үзебезнең институтка, институт белән таныштырдык, әлеге юнәлешләр белән таныштырдык. Һәм алар безгә укырга килергә сүз бирделәр. Бүгенге көндә аларның күбесе документлар тапшырды. Алар татар теленнән бердәм дәүләт имтиханын тапшыручылар безнең тестлар рәвешендә булган эчке имтиханны да әйбәт бирерләр дигән өмет бар бездә. Алар аңа әзер чөнки без инде алар белән сөйләштек. Һәм без аларны кабул итәрбез үзебезнең югары уку йортына. Рәхмәт. Тагын сораулар булса рәхим итегез. Безнең матбугат очрашуының вакыты җыйгып бара. Әгәр дә сораулар булмаган чакта без уңышлар телибез абитуриентларга да, әтиләргә дә. Әйтик мөмкин булса, Лейсан Наиловна, во-первых, я хочу поблагодарить вас, Шамиль Мухаммедовича, Айдар Саидгараевича, за ту поддержку, которую вы оказываете, за информационную поддержку. Благодарю наших журналистов, которые тоже интересуются ситуацией, положением дел в части набора абитуриентов. Мы довольно-таки плотно общаемся и в течение всего учебного года. Мы надеемся на то, что приемная кампания 2023 для нашего института, для нашего университета станет успешным. Пользуясь возможностью, я хочу обратиться к родителям, к абитуриентам. Казанский федеральный университет сегодня входит в топ-10 по ряду направлений, а по многим направлениям мы даже входим в топ-5 в Российской Федерации. По направлению лингвистика, современные языки мы входим в топ-200, топ-250. Это в мировом рейтинге. И мы очень рады тому, что последние годы наш университет, наш институт выбирают абитуриенты, которые добились очень хороших результатов, получили высокие баллы на экзаменах, на едином государственном экзамене. И мы вместе с ними, надеемся, будем реализовывать те задачи, которые сегодня поставлены руководством нашей республики, руководством нашей страны. Очень креативная молодежь сейчас. Они уже
совершенно другие, отличаются от абитуриентов, от студентов 20-летней, 15-летней давности. Поэтому я еще раз обращаюсь к вам, дорогие наши журналисты. Мы приглашаем вас к нам в институт, и мы готовы с вами продолжить наше общение. И когда приедут студенты в сентябре, но и сейчас мы все на рабочих местах. Если будут какие-то вопросы, интересующие проблемы, мы готовы с вами продолжить наше общение. Спасибо за проявленное понимание. Барыңызға да бек зор рахмет. Өзіңізде институтта күтіп қаламыз сізді.